Burada була белә. Ул тегене Эверест тауы кебек. Кем бит? Менә шундый недоступный диләр бит әле. Бу җитмәслектә ул. Менә шундый булуы белән җәлеп иттергәндер. Һәм әлбәттә инде чиста, пөхтә бу шулай ук минем өчен мөһим. Һәм әлбәттә үзе дә шибәр бит инде ул. Шуңа мин аны күрдем дә гашыйк булдым. Башта бит ярат барыбер күз белән ярата. Әйе. Күреп менә беренче гашык, беренче күрдә гашык булу дип саныйм мин. Хәрәкәт ләйсәнлек алай булмаган булса да дип уйлыйм әле мин. Ләйсән кашан гашык булды икәнсең? Белмим. Юк, гомумән яратам. Гашык микәнсең әле ул? Яратам икәнсең ул сине. Яратам икәнсең әле. Бәлкем әйтә генәдер. Менә 15 ел бергә яшәгәннән соң нәрсәләр итәсең килә Булатка? Булат синең өчен кем ул? Булат дигән нинди сүзләр килә? Күңелеңә? Булат минем өчен барса да инде. Ул минем дустым да. Ул минем ирем дә. Ул минем балаларымның әтисе дә. Әлбәттә инде теге яшьрәк чагында бәлки ул аңлап та бетермәгәнмендер. Мин аны бәлки бик теге яратуымны белгертеп тә белгертмәгәнмендер дә җиренә җиткереп, әйме? Хәзер мин аны яратам дип әйтәм. Мин аны бик хөрмәт итәм.